Шуннан соң Пилат Гайсәне камчы белән суктырырга кушты. Гаскәриләр аның башына күгән куагы чыбыкларыннан таҗ үреп куйдылар. Өстенә куе кызыл төстәге япанча кидерделәр. Һәм берсе артыннан берсе аның янына килеп, яшәсен Яһүдиләр патшасы дип яңакларына суктылар. Пилат янә чыгып Яһүдиләргә әйтте: «Карагыз, аңарда бер нинди гаеп тапмавымны белдерү өчен аны хәзер сезнең янга чыгарам». Шул вакыт башына шәнечкеле таҗ, өстенә япанча кидерелгән Гайсә чыкты. «Менә кеше», — диде Пилат. Баш руханилар һәм тәртип саклаучылар исә аны күргәч, «Хачка кадакла, кадакла аны», дип кычкырдылар. «Аны алыгыз да үзегез кадаклагыз. Мин аңарда бер нинди гаеп тапмыйм», — диде Пилат. Яһүдиләр аңа: «Безнең кануныбыз бар. Канун буенча ул үләргә тиеш, чөнки ул үзен Аллаһы оғлы дип атый», — дип җавап бирделәр. Моны ишеткәч, Пилат бигрәк тә куркуга төште һәм янә сарайга кереп, Гайсәдән: «Син кайдан?» дип сорады. Әмма Гайсә аңа җавап бирмәде. Пилат аңа: «Миңа җавап бирәсең килмиме? Сине хачка кадаклатырга да, азат итәргә дә хакимлегем барлыгын белмисеңме әллә?» диде. Гайсә болай дип җавап бирде: «Сиңа югарыдан бирелмәгән булса, минем өстән һичбер хакимлегең булмас иде. Шуңа күрә мине сиңа тапшырган кешенең гөнаһы синекеннән зуррак». Шул вакыттан Пилат аны азат итү мөмкинлеген эзли башлады. Яһүдиләр исә: «Аны җибәрсәң, син Кайсарның дусты түгелсең. Үзен үзе патша итүче һәркем Кайсарның дошманы», — дип кычкырдылар. Бу сүзләрне ишеткәч, Пилат Гайсәне чыгарып, таш басма, яһүдчә Габбата дип аталган җирдәге хөкем итү урынына барып утырды. Бу Котылу бәйрәменә әзерләнә торган җомга көн, көндезге сәгать 12ләр тирәсе иде. Пилат яһүдиләргә: «Менә сезнең патшагыз», — диде. Алар: «Алып кит аны, олаксын, хачка кадакла», — дип кычкырдылар. «Патшагызны кадаклыйммыни?» — диде Пилат. Баш руханилар: «Безнең Кайсардан башка патшабыз юк», — дип җавап бирделәр. Ниһаять, Пилат Гайсәне кадаклау өчен аларга тапшырды. Алар аны алып киттеләр. Үзенең хачын күтәреп, Гайсә баш сөяге, ягъни яһүдчә Гөлгөтә дип аталган урынга килеп җитте. Аны һәм аның белән бергә тагын 2 кешене, берсен Гайсәнең бер ягына, икенчесен икенче ягына хачка кадакладылар.
Пилат кушканча язу язып, хач өстенә кактылар. Ул язуда Насаралы Гайса, Яһүдиләр патшасы дип язылган иде. Гайса хачка кадакланган урын шәһәргә якын булганлыктан, ул язуны күп яһүдиләр укыды. Анда яһүдчә, грекчә һәм латинча язылган иде. Яһүдиләрнең баш руханилары Пилатка былай дип әйттеләр: Яһүдиләр патшасы дип түгел, ул үзен «Мин яһүдиләр патшасы» диде дип яз. Мин нәрсә яздым, шул язылды инде, дип җавап бирде Пилат. Гайсаны хачка кадаклагач, гаскәриләр аның киемнәрен алып, һәр гаскәригә бер өлеш чыгарлык итеп 4кә бүлделәр. Шапанын да алдылар. Шапан исә тегелмәгән, бер бөтен тукымадан иде. Шуңа күрә алар бер-берсенә: «Моны йыртмыйк, кемгә чыгар дип жирәбә салыйк», диделәр. Бу изге язмадагы алар киемнәремне үзара бүлештеләр. Күлмәгем кемгә тияр дип жирәбә салыштылар дигән сүзләр тормышка ашсын өчен булды. Гаскәриләр нәкъ шулай эшләделәр. Гайса кадакланган хач янында аның анасы, анасының сеңелесе, Клопас хатыны Мәрьям һәм Магдалалы Мәрьям басып торалар иде. Гайса анасын һәм шунда торган яраткан шәкертен күреп, анасына: «Ханым, менә бу синең угылың», диде. Аннары шәкерткә: «Менә бу синең анаң», дип әйтте. Шәкерт шул вакыттан аны үз өенә алды. Шуннан соң Гайса һәр нәрсәнең чынга ашканын белеп, һәм изге язмада язылганнар тормышка ашсын дип, «Сусадым», диде. Шунда әше шәрәп салынган савыт тора иде. Гаскәриләр губка кисәген шуңа манчыдылар да, хөссөп ботагына элеп, аның авызына китерделәр. Гайса әше шарапны татагач, «Тәмамланды», диде һәм башын иеп җан бирде. Бу бәйрәм алдындагы җомга көн иде. Яһүдиләр гәүдәләрне шимбә көнгә хачта калдырырга теләмәделәр, чөнки ул шимбә бөек бәйрәм көне иде. Шуңа күрә алар хачка кадакланган кешеләрнең аякларын сындырып, хачтан төшерергә Пилаттан рөхсәт сорадылар. Шуннан гаскәриләр килеп, Гайса белән бергә кадакланганнарның башта берсенең, аннан икенчесенең аякларын сындырдылар. Әмма Гайса янына килгәч, аның инде үлгән булуын күрделәр, һәм шуңа күрә аякларын сындырмадылар. Бер гаскәри аның кабыргасына сөңге белән чәнчегәч үк, аннан кан белән су агып чыкты. Бу хәлләрне күргән кеше, сез дә иман итсен дип, шул хакта шаһитлык бирде. Аның шаһитлыгы хак, һәм ул хакыйкатьне сөйләвен белә. Бу хәл изге язмадагы аның һичбер сөяге сындырылмас дигән сүзләр тормышка ашсын өчен булды. Изге язманың башка бер урынында алар үзләре чәнчегән затка карарлар, дип тә язылган. Шуннан соң Ариматайлы Йосыф Пилаттан Гайсаның җәсәден алып китүен үтенде. Йосыф Гайсаның шәкерте, ләкин яһүдиләрдән курыкканга моны яшереп йөри иде.
Пилат рөхсәт бирде, һәм Йосыф барып, Гайсәнең җәсәден хаҗтан алды. Элегрәк төнлә Гайсә янында булган Никодим дә килде, һәм 100 кадакка якын мирра белән сабур кушып ясалган хушбуй китерде. Алар Гайсәнең җәсәден алып, яһүдиләрнең күмү йоласы буенча, аны хушбуйлы кәфенгә урадылар. Гайсә хаҗка кадакланган җирдә бер бакча, бакчада әле һич кемнең мәете салынмаган яңа кабер мәгарә бар иде. Яһүдиләрнең бәйрәмгә әзерләнә торган җомга көне булганлыктан, Гайсәне шунда салдылар, чөнки кабер мәгарә якын иде.